Исәнмесез? Эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Кайда ул Сабан туй? Краснодар өлкәсендә милли бәйрәмебезне үткәреп кайттылар. Ознакайда республика киңәшмәсе узды. Кеше академия театры әлмәтлеләргә 3 спектакль бүләк итте. Статистика буенча районыбызның иң еш аварияләр була торган көне дүшәмбе. Атна башында районда уртача 8 юл транспорт хәрәкәте теркәлә. Шәршәмбе исә 12, ә шимбә Әлмәт районында уртача 10 авария була. Бу хакта юл хәрәкәте иминлеге комиссиясе утырышында сүз булды. По времени суток аварийный число у нас 12 до 13, с 13 до 14, с 14 до 15 и с 20 до 21. Основным видом ДТП с наибольшим числом пострадавших относится столкновение 27 ДТП, в которых 6 человек погибло, 36 человек ранено. Узган ел белән чагыштырганда юл транспорт хәлакәте саны 5-кә арткан. Хәлак булучылар саны 6 кешегә кимегән. Җәрәхәт алучылар 1 кешегә арткан. Кешенең юл хәрәкәтендәге куркынычсызлык проблемасы йөк һәм пассажирлар ташу өчен транспорт чаралары кулланышка кергәннән бирле актуаль. Машина йөртүчеләр һәм җәяүлеләр арасындагы үзара мөнәсәбәт һәрвакыт дәүләт тарафыннан күзәтелеп торылган. 1720 елда ук Петр I-нең юл йөрү кагыйдәләренә кагылышлы указы чыккан. Юл йөрү кагыйдәләренә кагылышлы иң катгый кагыйдәләр Рәсәйдә Екатерина икенче вакытында булган. Ул 1764 елда бала үлемендә гаепле булган. Кучер һәм извозчикларга үлем җәзасы куллану турында указ чыгарган. Хәзерге заман шартларында автомобиль промышленности үсү сәбәпле юлларда өлкәннәр, бигрәк тә балалар белән бәхетсезлек очраклары һәм юл хәрәкәтләре артканнан арта бара. Аларны киметү максатыннан районда һәр даим профилактик чаралар уза. Аның барышында балаларда яктылык кайтаргыч элементлар, балалар йөртү җайланмасы булу, махсус урыннарда гына юлны чыгарга кирәк икәнне искәртә. Бу юнәлештә ЮИТ хәрәкәте нәтиҗәле эшли һәм әлеге отрядта балалар санын арттыру мөһимлеге ассызыкланды. Шулай ук утырышта катнашучыларга һава шартлары яхшы булу сәбәпле юл тамгаларын быел 2 атна алдан төшерү хәбәр ителде. Однако на сегодняшний день работа по нанесению дорожной разметки не выполнена. 20% на региональных дорогах, 5% на местных дорогах. Ознакайда гражданлык хәле актларын дәүләт теркәвен камилләштерү мәсьәләләре буенча республика киңәшмәсе узды. Анда Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының ЗАГС идарәсе начальнигы Гөлшат Нигъмәтуллина, республиканың барлык районнарыннан ЗАГС бүлеге җитәкчеләре катнашты. Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Киңәшмәдә катнашучыларны муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләп, район үсешендә ЗАГС бүлеге хезмәтен ассызыклады. Наш отдел ЗАГС активно взаимодействует с общественными организациями и со всеми предприятиями и учреждениями нашего района. Проводятся совместные мероприятия по чествованию новорожденных каждого года. Алга таба Татарстан Республикасында гражданлык хәле актларын дәүләт теркәвен камилләштерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының ЗАГС идарәсе начальнигы Гөлшат Нигъмәтуллина чыгыш ясады. Как следствие, у нас растет средний возраст материнства. Он вырос у нас с 27 до 29 лет до десятилетия. Применительно к жительницам городов этот показатель в 2021 году уже превысил 29 лет. То есть там все уже гораздо старше. Очрашуда гаилә кыйммәтләрен саклау буенча ачыктан-ачык сөйләшүләр, фикер уртаклашулар булды. Бүгенге көндә без олы кешеләр, әти-әниләр ничектер менә шу гаилә мәсьәләсенә читтәнрәк карый башладык. Күбрәк балаларга материаль яктан җитештерүчәнлекне, аларга квартира да алып бирәбез, аларга машина да алып бирәбез. Ә менә балаларның шушы яшь гаиләнең ичке культурасы, ичке ниндидер бер халәте, менә тиеш мин гаиләне сакларга тиеш дигән мәсьәләне бүгенге көндә ничектер әйтеп бетермибез. Сүз уңаеннан никахлашу сарае Татнефть компаниясы ярдәме белән төзелеп, февраль айында аны тантаналы ачу булган иде. Бу бина бүген кунаклар кабул итә. Сегодня я присутствую первый раз в городе Ознакаево. Это замечательный город. Первое впечатление о нем. Ознакайда мин беренче тапкыр. Бик матур шәһәр, уңай фикерләр туды. Беренче карашка зур да түгел, ләкин үзенчәлекле матур биналары белән җәлеп итә. Никахлашу сарае бигрәк тә ошады. Искиткеч бина. Алга таба биредә бик күп гашыйклар һәм яңа туган сабыйлар теркәлер дип ышанам. Этот ЗАГС процветал, чтобы здесь соединялись много любящих сердец и регистрировались рождение детей.
Бүген Азнакай районы бүтін республика ЗАГСлар бүлекләрен кабул итте. Бу бик матур чара. Без аны бик көтеп алдык. Бу беренче генә чара түгел безнең Азнакай районы өчен. Районыбыз безнең бик кунакчыл. Очрашу барышында кунакларга милли традицияларны чагылдырган төрле чаралар тәкъдим ителде. Республика күләм чараны үткәрергә Азнакайлылар зур оешканлык белән якын килгәннәр. Әлеге мизгелләрдә без сезнең белән ретро күргәзмәне күзәтәбез. Карагыз, атлары да атларын инде. Биредә яшь парлар катнашында ретро машиналар үз урынын алган иде. Алга таба кунаклар балалар катнашында кече сабанты күренешләрен карап узып, билгесез солдат һәйкәленә чәчәкләр куйдылар. Төбәкне өйрәнү музеенда булдылар. Шәһәрнең ачык бассейнын, мәгърур Чатыртауны карый алдылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт күнегеләре, мастер-класслар һәм дискотека. Бөгелмәдә яшьләр көн билгеләп үттеләр. Шара яшьләр сарае мәйданчыгында оештырылды. Бәйрәмдә безнең төшү төркеме булды. Айгөл Шәрәфиева тулырак сөйләр. Хәрәкәттә бәрәкәт, шуңа күрә яшьләр көнен спорт күнегүләреннән башладылар. Аларны теләге булган һәркем ясый алды. Өлкәннәр дә, яшьләр дә разминкага басты. Яшел фитнес, Мандарин фитнес клубы тренировкалары инде күпләргә таныш. Соңгысы иң актив катнашучылар өчен бүләкләр дә әзерләгән. Клубка керү өчен 1000 сумлык сертификат. Мы считаем, что молодость – это не возраст, молодость – это состояние души. Спортом надо дружить, но я, например, считаю, что это не надо до фанатизма, потому что я всегда говорю за то, что самое главное – здоровье. Потому что если не будет здоровья, то красоты и внешне не будет. Бәйрәм кунакларын күп кенә локациялар көтә. Яшьләр сарае мәйданчыгында стритбол буенча турнир бара. Бөгелмәлеләр шулай ук өстәл уеннарында кибертурнирда катнаша ала һәм ГТО нормаларын тапшыруда үз көчләрен сыный. Буларның барысында движение первых оешмасының Бөгелмә бүлекчәсе оештырган. Подготовили такое небольшое арт-пространство внутри Дворца молодежи и решили сделать здесь как такая небольшая сходка молодежи. Будет все в корректности, все как положено. И различные мастер-классы будут, в том числе от движения первого будет сегодня и квест проходить, и вручение паспортов. После чего уже начнется развлекательная программа. Это дискотека МС Решель, город Москва, и DJS, город Казань, уже будут развлекать здесь наших. Мәйданчыкның бер өлеше иҗат лабораториясына тапшырылган. Биредә балалар, яшүсмерләр һәм өлкәннәр күңелләренә хуш килгән шөгыль таба ала. Бүген без дуслар белән баскетбол уйнаячакбыз. Бик күңелле вакыт, чөнки синең эшең дә юк, синең бөтенләй эшләрдә нидер ответственность юк. Пока яшьләр тормыштан тәм алырга җыйнабыз. Кул эшләре буенча мастер-класслар балаларны һәм аларның ата-аналарын сөендерде. Яшьләр исә спорт уеннарында катнашып күңел ачты. На таких мероприятиях можно завести новых друзей, отдохнуть и классно развлечься. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Татнефть компаниясы ярдәме белән Әлмәттә беренче тапкыр илнең иң борынгы театрларының берсе булган Россия дәүләт академия кеше театры гастрольләре узды. 23 июньнән башлап 5 көн дәвамында шәһәрнең 2 мәйданчыгында, Нефтче мәдәният сараенда һәм Альмет иҗтимагый үзәгендә тамашачылар Гоголь пьесасы буенча «Женитьба» спектаклен, Островский пьесасы буенча «Не все коту масленица» музыкаль комедиясен һәм Антон Павловичның «Перечитывая Чехова» исемле авторның иртә хикәяләреннән торган спектаклен күрә алдылар. В Греции все есть, это в России ничего нет. Брось, я заплачу. Нет, брось, нет. Это моя обязанность. Нет, идея поужинать была моя, поэтому я и заплачу. Сәхнәдә вакыйгалар вокзалда бара. Кешеләр күрешәләр, ашыйлар, сөйләшәләр. Шул ук вакытта тормышның асылын ачып сала торган вакыйгалар шелтәрендә дә әйләнәләр. Едем мы, например, к водопаду Чаньсу. Я говорю, Сулейманчик, ехать сзади. И он всегда ехал сзади, да? В самых патетических моментах я говорю, не должен забываться. Я жена статского советника. Антон Павлович Чехов кече театрын ярата һәм аның артистлары белән дус булган. Әмма автор исән чакта аның сәхнәдә бердән-бер әсәре дөнья күрә. Ул да булса «Медведь» аю комедия шаяртуы. 1960 елда Борис Бабочкин Иванов спектаклен сәхнәләштерә. 20 гасыр ахырында Юрий Соломин гениаль драматургны иң борынгы театр сәхнәсенә кире кайтара. Шуннан башлап Чехов әсәре буенча куелган спектакльләрне Россия дәүләт академия кече театры даими рәвештә күрсәтеп килә. Голову
И во все суставы ударила. Вот. А от вашей французской горчицы такого не будет. Нет, ну хоть чубанку съешь. Ну, месье, кто-то любит французскую, а кто-то русскую. Ну ладно, никто не любит французскую. Разве только одни французы, а? А французу все, что не дай, он ведь все съест. Спектакль коллективы алдына куйган төп бурыч тамашачыларга үз мәхәббәтен һәм рус әдәбияты белән мавыгуын җиткерү. Когда дьяволу приходит охота учинить какую-нибудь пакость или каверзу, то он всегда норовит действовать через женщин. Женщины мечтают иметь узкую ступню, но жить на широкую ногу. Спектакльдә Россиянең халык артисты Александр Вершинин, Россиянең атказанган артистлары Юрий Ильин, Сергей Вещев, Татьяна Короткова, Петр Складчиков, артистлар Юлия Сафронова, Виктор Адрианов, Игорь Григорьев һәм Петр Жихарев уйнады. Алар тамашачыларны көлү аша уйланырга мәҗбүр итте. Шулай итеп, Татнефть компаниясе тырышлыгы бәрабәренә әлмәтлеләргә чираттагы кабат рухи дөньяларын байтырга мөмкинлек булды. Рәдифә Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Что вам угодно. 24 июньдә Армавирда беренче тапкыр төрки халыкларының традицион бәйрәме Сабан туй Бөгелмә Армавир булып узды. Аны Бөгелмә районы командасы, мәдәният учреждениеләре, иҗади коллективлары, спортчылар һәм шәһәр администрациясе вәкилләре үткәрде. Сабан туй татар халкының ашсуы, һөнәрчеләр күргәзмәсе, чин татар ишегалды, бию коллективлары һәм төрле жанр артистлары чыгышы ул. Армавирның шәһәр паркы нәкъ шундый бәйрәм төсмеренә күмелде. Сабан туйны шәһәр башлыгы Андрей Харченко һәм Бөгелмә муниципаль район башлыгы Ленар Закиров ачып җибәрде. Ул Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов котлавын армавирчыларга җиткерде. Армавир шәһәренең кунакчыл халкы һәм бәйрәм кунаклары. Дорогие армавирцы, уважаемые гости, уважаемые участники праздника, от имени всех татарстанцев, жителей Бугульмы и Бугульминского муниципального района сердечно приветствую вас и поздравляю с нашим национальным праздником татарского народа Сабан-туе. И в этом году мы удостоены чести быть приглашенными на Сабан-туй в ваш прекрасный город Армавир, с которым у нас действительно складываются очень теплые братские отношения. Тантана кунаклары татар халкының гырыф-гадәтләре белән танышты. Халыклар дуслыгы йорты күргәзмәсе экспонатлары белән сокланды. Традицион халык уеннарында, мастер-классларда һәм конкурсларда катнашты. Бәйрәмнең иң якты мизгеле булып татар көрәше билбау алышу буенча ярышлар булды. Армавир Сабан туйның абсолют батыры исемен Бөгелмә егете Алексей Захаров алды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә 1 июль шимбә көнне Ознакай районы Карамалы елга Шалтаймас авылында халык бәйрәме узачак. Ул авылның 100 еллыгына багышланган. Авылга 1920 елларда кайчандыр Туйке авылына караган җирләрдә нигез салына. Беренче итеп бирегә Туйкәдән 13 гаилә күченеп килә. Бу вакытта хөкүмәт авылга ярдәм итә. Бөгелмә кооператив союзы җитәкчелегендә авылда Карамалы елга машина ширкәте оештырыла. Торгынлык чорында авыл тарала язып кала. Гөрләп торган авыл урамнарында нибары 7-8 йорт кына калып бара. Бәхеткә туган авылларын сагынып яшәгән Шалтаймас авылы халкы туган җирләренә кайтып төпләнә. Кайчандыр Сабан туйлары гөрләгән мәйданнарга татар моңнары кабат кайта. Биредә авыл һәм гаилә бәйрәмнәре уза башлый. Шимбә көнне узачак бәйрәм дә шул рухта дәвам итәчәк. Биредә Татарстанның халык артистлары Зәйнәп Фәрхетдинова, Илсаф, шулай ук Марат Файрушин чыгыш ясаячак. Бәйрәм көндезге сәгать 10-да башлана. Әлегә шулар, мин Лина Хәсән һәм монтаж операторы Динара Гануддинова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.